Это минимум 500 тысяч абортов в год медикаментозно совершается. Ел сайын Татарстанда 12 мең ярым аборт ясала. Бу саннарны журналистларга Санкт-Петербургтан табиб-психолог Алексей Фокин китерде. Ул Татарстанда бала хукуклары буенча вәкаләтле вәкил Ирина Волынец белән матбугат очрашуы уздырып, «Передумала.ру» проектын тәкъдим итте. Исеменнән аңлашылганча, ул балага узып аборт ясатырга җыенган хатын-кызларның йөклелеген саклап калу алымы. Янәсе, йөкле хатын-кыз баласын төшерү максатыннан дару эчкән булса, уеннан кире кайтып, яңа дару эчеп, үз сабыен саклый ала. Бу ысул Санкт-Петербургта актив кулланыла, ди ул. За 2 с небольшим года уже оказана помощь 460 женщинам. 2 ел ярым эчендә 460 хатын-кызга мондый ярдәм күрсәтелгән. Аларның 168-е карындагы баланы саклап кала алды. Карындагы бала исән калганнан соң ул дөньяга сәламәт туамы, анысы билгесез. «Передумала.руны халыкка Татарстанда бала хукуклары буенча вәкаләтле вәкил Ирина Волынец ирештерә башлады. Ул әйткәнчә, баласын төшерергә теләп аборт даруы эчкән хатын-кызларның 15% бераздан кире уйлый. Вот если женщина одумалась, я считаю, что мы должны в нашей республике дать ей такую возможность. Әгәр хатын-кыз кире уйласа, без аңа баласының гомерен саклап калырга мөмкинлек бирергә тиешбез. Без бу проектның кайнар линиясенә кушылачакбыз. Ул психотерапевт, проектның идея авторы Алексей Фокин ярдәме белән ачылды. Хатын-кызлар телефон аша киңәш ала алачак. Бу мәгълүматны алга сөрүдә мин сезнең ярдәмгә ышанам. Кайнар линия телефонына шалтыраткач, безгә шул даруны эчәргә киңәш иттеләр. Ә без акушер-гинекологлар белән киңәшергә булдык. Алар әйтүенчә, Россия сәламәтлек саклау министрлыгы тарафыннан бу алым рөхсәт ителмәгән. Тикшерүләр уздырылу турында да рәсми мәгълүмат юк. Бу препарат ул табигый гормон. Ана карнындагы баланың дөрес үсүе өчен җавап бирә. Төшү ихтималы булганда аны табиблар эчәргә куша. Ул даруханәләрдә сатуда бар. Шулай да аны табиб киңәшеннән башка эчәргә ярамый, ди гинекологлар. Чөнки беренче даруны эчкәннән соң бала белән нәрсә булганын беркем дә әйтә алмый. Хәтта проектны тәкъдим итүчеләр үзләре дә. Если инструментальный аборт я ввожу кюретку в полость матки. Әйдәгез уйлап карыйк. Аборт ясату өчен эчелгән дару нинди зур зыян салырга мөмкин. Беренчедән, бу даруның инструкциясендә аны йөклеләргә эчәргә ярамый диелгән. Кан китәргә мөмкин. Аны эчеп карындагы баланы саклап калырга тырышкан очракта да әни кешенең үлеменә китергән очраклар күпкә артыр дип куркам. Почему наши уважаемые коллеги психиатр рекомендуют нам как решить? Прерывать, не прерывать, а если не прерывать, то пролонгировать. Ни өчен әлеге проектны Санкт-Петербургтан килгән психолог тәкъдим итә дип гаҗәпләнә табиблар. Алексей Фокин турында интернетта мәгълүмат күп түгел. Бер сайтта ул психиатр, икенче сылтама буенча Рус православие чиркәве сайтына эләгәбез. Анда ул клиник тикшерүләр уздыру буенча белгеч дип язылган. Проектны тәкъдим итүдә Татарстаннан бердән-бер табиб Фирая Сабирова катнашты. Ләкин монда аны проект авторлары чакырмаган иде. Давайте начнем с того, что он все-таки психиатр. Да, то есть я считаю, что без акушер-гинекологов такой проект продвигаться в принципе не может. Алексей Фокин, психиатр, акушер-гинекологлардан башка бу проект гомумән гамәлгә ашырыла алмый. Монда акушерлар рөхсәте кирәк. Икенчедән, бу ысул Россиядә гомумән кулланылмый. Чөнки клиник тикшеренүләр юк. Ансыз без ана һәм бала сәламәтлегенә куркыныч янамый дип әйтә алмыйбыз. На сегодняшний день такого протокола не существует в России. Татарстанда бала хукуклары буенча вәкаләтле вәкил киресен исбатлый. Есть уже клинические испытания, которые показывают, что данная процедура для здоровья ребенка безопасна. «Передумала.руның сайтына кіріп қарасаң да мең сорау туа. Монда аборт ясарга теләп ул уеннан кире кайткан хатын-кызларга табибларга мөрәҗәгать итәргә кирәк дигән киңәш юк. Хатын-кызларга кирәкле препаратны үзлектән сатып алып эш итәргә чакырган шигарләр урнаштырылган. Тиешенчә тикшерелмәгән, анализланмаган мәгълүматны халыкка җиткерүдә дәүләт эшлеклеләре сак булырга тиеште юристлар. Мин әлбәттә моны ниндидер явызлык белән эшләнгән эш дип уйламыйм. Чөнки хәзерге көндә бик зур проблема булып тора, демография проблемалары һәм гаилә проблемалары. Һәм шуннан чыгып төзелгән проекттыр инде, уйланылган эштер. Җинаять җаваплылыгы өлкәсендә җинаятьләр кодексында каралган маддәләр белән закон бозыла дип әйтә алмыйбыз без. Ләкин монда бит әле менә әгәр дә бу эшкә алыналар икән инде дәүләт эшлеклеләре, аларның үзләренең законнары бар. Алар халыкка зыян китерлек бер сүздә сөйләшергә тиеш түгел. Балага алдан планлаштырып узарга, сабыйны теләп табарга кирәк ди белгечләр. Бала, ана, кеше сәламәтлегенә кагылышлы проектларны тәкъдим итүчеләргә дә алдан уйлау зыян итмәс иде. Фәризә Мәҗитова, Алмаз Зиядинов, Ленар Хуҗи Әхмәтов, Яңа Гасыр каналы.